Adamlar televizorda, internetdə var. Internetdə adresimiz kzn.tv saytı, sosial tillərdə proqramı VKontakte'da. Bizə qoşulurğa mümkün. Qovatdan biz ham Qovat Salavat ayrılğısız düşünceler bu. Qovat bulsa da özün qovatlamay Salavat Zakiyevich 26. sezonga da bik uzaq izlənganlar ham əzirlənganlar. Яңа jırlar da bek hesab, ansamblində də яңа yüzlər көп. Әмма тамашачысына шул тугрылык саклап, залны шыгрым тутырып килә. Кайсы бер көнне баскычта да урын табам димә шунбай. Ой, рәхмәт яугыр. Урсалтау, Салкынчай, Ташламайынкай кебек дистәләгән хитлар ирештергән Салаватның тормышы хәзер ни өчен хитсыз гына үтә? Җырлы сорауга җавапны Ленар Закиров эзләде. Югалтмый, табагына Салават, яңа җырларны, хезмәттәшләрне, тамашачыны, иң мөһиме халык мәхәббәтен. Һәр концерты мөгезле, оригинал булырга тиеш. Быелгы 26 сезон концертына да мөгезле атама такканнар. 25 еллыкның беренче концерты. Тагын 25 елдан миңа 79 яшь була икән. 80 еллык юбилей алдыннан Алла бирсә бер әзерлек булачак. Әлбәттә, шаяру һәм өметләнү бар да Алла кулында. Татарның беренче санлы журналисты Папарацци Габдрахим бер кулында фотоаппарат, икенчесендә диктофон уйната. Салават концертында да тулы көченә эшкә җигә. Шунда шыр булып алды. Бушлык һәм шунда килеп чыкты Салават. Халык күтәреп алды. Салаватның иҗатын энә күзе аша үткәрүче журналистның метрга шелтәсе дә бар. Берәй-берне үтәмәй, халкыбыздагылар елмаю, садака. Демәк, ул садака бирми. Шулай әйтегез сез, садака бирми. Галигә түгел, Салаватка йөри соңгы елларда җырчы Хәмдүнә Тимергалиева. Җәй бакча һәм Салават концерты әлеме астында уза. Салават белән дуслыгы күптән Хәмдүнә Тимергалиеваның. Салават үз концертына үзе кебек җырлаучы артистларны чакыра ди. Татарстан турында сүз чыкса, иң беренче Шаймиевның исеме яңгырыйдыр, Мөтәмир Шәриповичныкы. Икенче Салаватныкы. Чөнки ул бүгенге көнне визитный карточка. Татар халкын берләштереп йөри торган иң олуг җырчыларның берсе дип атыйм. Күтәвайлар күтәзәйләр суларында йөзалмый, һәй Урсалтауда карлар яуган, барран инде күз алмый. Килә ява, ияләшкәнедер болыт, ұшар қанатлары болсын. Masiden berbinu Yine yaratam Seni Tataristan Korur halkın için yaratam. Zamanında hitlar yağından rekord koygan Salavatның җырлары хәзер халык телендә алайык актив әйләнми. Үзе дә моны таный. Менә бу җыр хит булыр дип җырлыйсың. Менә бу җыр шәп дип. Халыгына булып та карамый. Шулай да була. Менә мин бер җырны быел бик каты яратам. Истәрек Самарның бер җырын җырлыйм. Айдар Тимербаев көенә. Мин бу җырны җырлаганда көтеп алам. Кайчан җырлармы икән, кайчан теге җыр килеп җитәр икән дип. Халык белеп булмый. Мин шаярып әйтә торган сүзем бар инде. Әгәр дә өстәлдә кунак вакытында бер истәрек бу җырны җырлап утыра икән, димәк җыр бу популяр. Ләкин аңа карап артистка, яисә җырга, авторга бәя сорау ярамый. Мен сами уважайтым Салаватның найын. Башкалар да бәлки җырлар, но бу беренче урында тора. Тауышы моңлы, үзенә таләп итә. Мин анарга саулык сәламәтлек теләйм, аның моң чишмәсләре саекмысын, безне шулай матур концертларына шатландырып торсын. Татарга Салават, Салаватка татар кирәк. Менә шулай бер-берсен кирәксенеп яши ике зур көч. Ленар Закиров, Марат Сәйдгәрәев, Казан телерадиокомпаниясы. Җыр ярата инде безнең халык, залда алма төшәрлек урын юк.